Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Роза Хабибуллина. Кышның соңгы көне нинди вакыйларга бай булды, алга таба карагыз. Манту пробасы ясалмаганлыктан баланы бакчага кертмиләр. Бу законлымы? Сорауга җавапны Лейсан Ханова эзләде. Торбалар иске, хәтта күгәрә башлаган 12-07 йортында яшәүчеләр җылыту системасының яңартылуын көтә. Шәһәрдәшләр зары буенча урынга Мәрьям Файрушина чыкты. Йөрәктән йөрәккә. Чаллыда ел сайын уздырыла торган хәйрия ярминкәсенә әзерләнәләр. Манту пробасы ясалмаганлыктан балаларны бакчага кертмиләр. Бу кеше хукукларын бозу дигән сүз. Шундый зор белән безнең телекомпаниянең кайнар элемтә телефонына шәһәрдәшләр мөрәҗәгать итте. Газизовларның 3 һәм 5 яшьлек балалары 53-нче комплекстагы 16-нчы бакчага йөргән. Моннан 1 ай элек учреждение мөдире ата-ананы манту пробасы булмаса, балаларны бакчага кертмәячәкләре турында кисәтеп куйган. Февраль ахырында бу хакта буйрык чыгарганнар, әлеге карар законлымы? Сорауга җавапны Лейсан Ханова эзләде. Медицина процедуралары кеше рөхсәте белән генә ясала ала. Бу конституциядә һәм законда күрсәтелгән ди Равил Газизов. Балаларны мәктәпкәчә белем бирү учреждениесына кертмәү, балаларның хокукларын бозу дигән фикердә әти кеше. Гаилә манту пробасына да аңа альтернатива булган диаскин тестка да каршы. Балаларның сәламәтлекләрен даими тикшертеп торалар. Барда яхшы ди шәһәрдәш. Наши взаимоотношения с детским садом закреплены договором, в котором не оговорено, что мы обязаны предоставлять справку от фтизиатра, то есть они также нарушают договорные отношения. Гаилә быелга кадәр башка бакчага йөргән, анда мантуга бәйле проблемалар булмаган. 16-нчы бакчага фатирларын алыштыру сәбәпле әле быел гына күчкәннәр. Әлеге балалар бакчасында рәсми комментарийдан баш тарттылар. Мөдир сүзләренә караганда, әлеге хәлгә ачыклыкны прокуратурада кертәчәкләр. Аллерголог-иммунолог Светлана Фархетдинова сүзләренә караганда, туберкулезны ачыклау өчен манту пробасы, диаскин тест һәм лаборатория шартларында диагностика кулланыла. Алдагы икесе бушлай, әмма соңгысы түләүле. Бюджет учреждениеларында манту пробасы коллективта авыру таралмауны максат итеп куя. Если там накапливается количество детей, не проводящих эту диагностику, риск развития заболевания возрастает. Вот это самый главный аргумент в том, чтобы надо тщательно следить за тем, чтобы проводилась диагностика своевременно и ежегодно. Без сорауга ачыклык кертү максатыннан бәйсез юристка мөрәҗәгать иттек. Аның сүзләренә караганда, прививкалар яки манту пробасы ясалмаган очракта да бала бакчага йөрергә хокуклы. Единственное основание, по которому ребенка могут не принять в детский сад, это отсутствие в детском саду мест. Когда ребенка зачисляют в детский садик, родители должны предоставить определенный пакет документов. В этом пакете документов должно быть заключение врача о том, что ребенок здоров. Газизовлар Россия Генераль прокуратурасына бала хокуклары буенча вәкаләтле вәкилгә, шулай ук Мәгариф министрлыгына мөрәҗәгать иткән. Әлегә рәсми җавап алмаганнар. Балалар әлегә өйдә утыра, гаилә няня хезмәтенә мөрәҗәгать итәргә мәҗбүр булган. Мы будем идти до конца, будем отстаивать свои права. Лейсан Ханова, Ленар Султанов, яңалыклар. Баланы лифттан чыгармый торган ир-ат тоткарланды. Бу мәгълүматны безгә республиканың тикшерү комитетында расладылар. Исегезгә төшерәм, әлеге хәл 26 февральдә 32-нче комплекста булды. 8 яшьлек баланың мәктәптән кайтып килеше булган, аның белән бергә лифтка таныш булмаган ир-ат та кергән. Укучы бала сүзләренә караганда, ул аны чыгармый торган, мобиль телефоны камерасына төшергән. Хәзерге вакытта бу ир-атка карата җинаять эше кузгатылды. Җылыту турбалары иске, хәтта күгәрә башлаган йортта кайчан капиталь төзекләндерү уздырылачак. Мондый зор белән безнең редакциягә 12-07 йортындагылар мөрәҗәгать итте. Шәһәрдәшләр әйтүенчә, җылыту системасы инде берничә ел авария хәлендә. Тик әлеге йортка хезмәт күрсәтүче идарә итү оешмасы ремонт ясарга ашыкмый. Мәрьям Файрушина дәвам итә. Менә моңа кагылырга куркам мин. Видишь, ржавчина. Торбадан су акканга күрә аны үзебезгә ямарга туры килде ди Тәнзилә Ихсанова. Йортта ремонтны берничә ел элек башкарганнар. Ул вакытта коммуналчылар ванна, туалет һәм кухняда торбаларны алыштырган булган. Хәзер шәһәрдәшләрне калган бүлмәләрдә кайчан алыштырырлар икән дигән сорау борчый. Елда менә халык көтә, елда көтә. Быел кирде микән, быел безнең дом кирде микән дибез име? Юк, опять безнең күренми. Опять кемдә салкын, но без салкынлыктан зарламыйбыз, беренче этаж булса да безнең җылы. Но менә шушы торбаны кайчан бәреп чыга инде дип котлар чыгып тора. Йортта торучыларның кайберләре ремонт булуны көтмичә җылылык торбаларын үзләре алыштырган.
Безнең инде хамут өстендә хамут булгачлан ерак җирләргә китәргә дә куркып тордык. Шуңа күрә үзебез за свой счет поменяли торбаларны. Торбаларны да, батареяларны да. Бездә хәзер шул хәтле җылы. Иске торбаларда анда иголка кебек кенә проход, шуңа күрә җылысы да булмаган икән. Квартираларыбыз салкын. Алыштырабыз дип безгә кашаннан бирле инде әйбәт шәйт иттеләр. Һаман юк, без көтәбез. Безнең инде түземлегебез калмады. Күпме көтәргә була. Без бит квартираларны вакытында түлибез. Үзебезнең яктан без җаваплылыкны төшерәбез. Алар да шулай җавап бирсеннәр безнең хәлгә. Йорт мәхәллә идарә итү оешмасы карамагында рәсми җавап алу өчен без белгечләргә хат белән мөрәҗәгать иттек. Мәсәлән, ничек хәл ителәр, без 12-07 йортындагы ситуацияны алга таба да күзәтеп барачакбыз. Мәрьям Файрушина, Фәнис Ихсанов, Яңалыклар. Әгәр дә сезне берәр проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51-31-31 номеры тәүлек буена эшлим. Кыска гудоктан соң хәбәрегезне калдырыгыз, безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кереп, проблемагызны хәл итәргә булышыр. Шалтыраткач исемегезне һәм телефон номерыгызны калдырырга онытмагыз. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов газ җайламаларын карап тикшереп торучы компаниялар эшенең сыйфатын контрольдә тотуны күчәйтергә күрсәтмә бирде. Хөкүмәт йортында зәңгәр ягулыктан файдалануның куркынычсызлыгын тәэмин итүгә багышланган киңәшмә үтте. Газпром Трансгаз Казан компаниясе генераль директоры Рәфкать Кантюков хәбәр итүенчә, соңгы арада газ җайламаларына техник карау үткәрүдән баш тартучылар саны да күбәйгән. Республика буенча барлыгы 8500 клиентта ел дәвамында тикшерү үткәрелмәгән. Чаллыда бу сан 550-дән артып китә. Фатир һәм йортларга керүдә газ хезмәткәрләре участок инспекторлары ярдәменә таянып эш итә. Тик алар да һәр очракта ярдәм итә алмый, чөнки закон нигезендә мөмкинлекләре чикләнгән, дип белдерде Рәфкать Кантюков. Если есть угрозы граждан, я думаю, прокуратура нас поддержит. Мы дадим соответствующее обращение в прокуратуру, и оно будет согласовано. Это же не просто «дай-ка я зайду посмотреть». Это связано с тем, что безопасность. Объект не готов, вопрос безопасности. 3 март якшәмбе көнне Чаллыда хәйрия ярминкәсе үткәрелә. Аны Тургай гаилә клубы оештыра. Йөрәктән йөрәккә исемле бу чара матур традициягә әйләнде. Аның максаты авыру балаларга ярдәм итү, кешеләрне мәрхәмәтле булырга өндәү. Ярминкә Шулман проспектындагы Эврика мәдәният үзәгендә иртәнге сәгать 10-нан 16 сәгатькә кадәр дәвам итәчәк. Программада балалар һәм популяр җырчылар катнашында бик күркәм концерт, кызыклы мастер-класслар һәм югары сыйфатлы хәләл продукция сату оештырыла. Ярминкәдә җыелган керемнәр Аптеева Регинаның дәвалануы өчен күчереләчәк. Рәхим итегез, бердәм булыйк. 1 март язның тәүге көне безне болытлы һава торышы белән каршы алачак. Синоптиклар әйтүенчә, төнлә һәм көндез Татарстан территориясендә күз күреме начарлана һәм секундына 15 метрга кадәр үзгәрүчән җил белән буран көтелә. Вакыты белән юеш кар явачак, юлларда бозлавык саклана, төнлә термометр күрсәткече 0-дән 7 градуска кадәр төшәчәк. Көндез һава температурасы -3-тән +1 градуска кадәр җылына. Татарстан синоптиклары мәгълүматына караганда, 2 мартка кадәр республика төньяк Атлантик циклон йогынтысында була. Бу явым-төшем күп булган болытлы һава торышы сакланачак дигән сүз. Бүгенге нашлар, мен сезнең белән сау булашам, юлларда сак булыгыз. Спешите! Только в магазине «Светофор» на улице Ломоносова перед Боровецким мостом с 27 февраля по 1 марта масло подсолнечная жемчужина Поволжья 49,90. Встречаем весну в выставочном центре «Экспо-Кама» с 1 по 7 марта на выставке ярмарки «Цветы и подарки 2019».